Гаилә традициясенә тугры калып, китайфлар сайлауга бара. Якшәм биртәсен шулай бергәләп башлыйлар. Мәхәббәт һәм татулыкта Илмир белән Мәрьям 7 бала тәрбияли. Хәле белән килдек сайлауга. Безгә бик шат. Балаларга да пример, что алар үскәндә дә йөриләр сайлауга. Тавыш бирү алдыннан китайфлар җинтекләп кандидатлар исемлеге белән таныша. Бюллетеннәрне урыныга бергә салдылар. Пусть наш выбор победит. Ныклы гаилә құруларына 15 ел. Илмир эшмәкәр, Мәрьям психолог. Балаларының иң кечкенәсенә 3 ай, зурысына 14 яшь. Быел ул паспорт алган. Хәзер түземсезлек белән тормышындагы беренче сайлауны көтә. Мы все вместе делаем выбор, и это зависит от того, в каком мире мы будем жить. Гаилә архивында һәр сайлаудан фотосурәт саклана. Каждые выборы бездә буказ юкыда, потом другого не было. И вот так вот с каждым разом безнең гайла даже да зурая. И вот шунды память бездә дә кала. Тавыш бирүдән соң күп балалы гаилә ярминкә белән таныша. Биредә яшелчәләр дә, кул эшләнмәләре дә бар. Каян бу килгән? Әлеге сайлау участогында 2622 кеше теркәлгән. Гаиләләре белән килүчеләр бүген аеруча күп иде. Безгә бик мөһим. Киләчәк, илнең киләчәге. Беренче тапкыр барганда нәрсә барабыз дигәнчен, бу безнең главный эшебез дип аңлаттык инде, аңлатабыз. Үзе безнең примерда балалар күреп үсәләр. Шул рәвешле гаиләләр балаларына яшьли ватанпәрвәрлек хисен дә сеңдерә. Алия Сабирова, Роман Безменов, Яңа Гасыр каналы.